хәлләрдә яшәп ятасыз, әби? Бабай да юкмы әллә? Юк шул, кызым. Каядыр чыгып киткән иде. Син аны беләсең бит инде. Бер дә өйдә утырырга яратмый. Үзең нишләп йөрисең? Әти-әниең исән саудыр бит? Бар да әйбәт, әбием, борчылма. Сезнең хәлегезне белергә килдем. Кичә беренче хезмәт хакымны алган идем. Сезгә күчтәнәчләр алып килдем. Менә алып куй әле. Бабай белән чәй эчәрсез. Кызым, рәхмәт яугыры. Исән сау эшлә. Кызым, укый эшләве бик авыр түгелме? Авыр димәс идем. Мин бит эшкә дәресләрдән соң кич белән барам һәм атнага 3 кенә көн эшлим, әбием. Минем яшьтә сез әллә нинди авыр эшләрдә эшләгәнсездер инде. Анысы дөрес, кызым. Укуңа зыян килмәсен. Борчылма, әбием. Кыен була башлауга ташлармын. Ә хәзергә миңа ашый. Әйе? Бераздан. Юк. Яхшы. Кызым, кем булды инде бу? Нигә шулай сөйләшәсең? Исәнме юк? Сау бул юк? Дус кызым диләр ул. Без бергә укыйбыз. Әбием, без аның белән бүген очрашачакбыз. Шунда сөйләшербез әле. Узак сөйләшергә вакытым да юк. Ашыгам. Сез яшьләр һәр вакыт ашыгасыз инде. Әллә заман, әллә без шулай тәрбияләдек. Әбием, монда сезнең гаеп юк. Без үзебез шундый. Әбием, мин китим инде. Эшкә кирип чыгасым бар. Бабайга сәлам әйт. Ярар, кызым. Күчтәнәчләреңә рәхмәт, исән сау йөр.